Хайырлы сәгатьтә хөрмәтле минем яраткан Туган тел телеканалының Сәри төпкенә тапшыруның тамашачылары. Эфирда мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина сезгә янәдән бер җылы матур нурлы чыгарылышымны эшләргә керештем. Бүген без күпләрегезнең яраткан җырчысы, танылган автор башкаручы Ринат Рахматуллинның Уфадагы концертына эшләргә килдек. Әйе, аның белән һәрвакыттагыча ичкерсез әңгәмәләр, матур концерт номерлары, тамашачыларның фикере һәм инде барлык матур эксклюзив кадрларны сезгә без күрсәтергә әзер. Башладык. Сезнең ел сәгатьләрегез һәрвакыттагыча сыйфатлы матур булсын. Хөрмәтле дуслар, сезне иң кызыктырган мизгелләрнең берсе ул сәхнә арты һәм артистларның гримеркасы. Бүген безнең төп героебыз Ринат Рахматуллинның гримеркасына шакып кына бисмиллаһир-рахманир-рахим изге дугаларыбызны укып кирик әле. Ох, костюмнарны күреп инде мин алар белән исәнләшәм. Ә инде Ринат абый үзе саумысыз? Привет, салам. Безнең хәлләр әлхәмдүлилләһ шөкер, Ринат абый. Сезнекеләр ничек? Аллаһка шөкер, килдек Уфага. Аллаһ кушса. Үзем жаңа программа белән Сират күперләре дип атала. Сират күперләре аша. Ул Сират күперләре беркемдә күрмәгән, беркемдә белмәгән, беркемдә кичмәгән. Но без инде аны бүген тамашачыга күрсәтәчәкбез. Минем инде юбилейный концерт бу. Юбилей булгач минем тормыш юлларым була. Минем бала чагым, минем студент елларым, минем кыйын вакытларым, авыр вакытларым, кайгылы вакытларым, матур вакытларым барысы да әнкәй, әти барысы да шушында күрсәтеләчәк концертта. Менә Ринат абый Татар башкорт эстрадасында сез башка артистлардан иң аерылып торган сыйфатыгыз да ул. Сез ничек барысын тамашачыларга түкми чәчми тапшыруларыгызда да рәхәтләнеп сөйли торган ачык артистларыбызның иң топовый беренчесе һәм бердән-бер дип әйтерим мин. 30 тапкыр аварияга эләгеп. Яңсы 2 тапкыр булган бит әле Ринат абый. Икенчесе менә 24 яшьлек, 18 яшьлек җегет инде. 2 ел шунда, моннан соң менә авария белән тормыш шулай инде ул. Теге кеше карап торырга сез кешегә зыян да китерергә кыймас кеше кебексез әмәдәләк. Ну, тормыш язмыштан узмыш юк инде. Ну, күбесенчә мин инде әйтәсем килә, мин аны һәр вакытта да әйтәм, бөтен шушы баткытлыкка, шушы кыенлыкларны, шушы популярностьны бетерү только алкоголь, Хәрәм сулар. Хәрәм шул зәһәр әйбер менә мине юкка чыгарды. Мин инде үземнең тамашачымны, минем җырларымны яраткан, мине хөрмәт иткән тамашачымны киридән үземнең концертларыма кайтарасым килә беләсең. Шул. Аңлыйм мин сезне, аңлыйм Ринат абый. Авыру бер төшеп, бер икенчегә менәсе бик кыен, чөнки артистлар күп, җырчылар күп, яшьләр калкып тора, көндә бер артист калкып тора, шуңа күрә дә шул на плаву барырга очень тяжело. Но минем иҗатны яраткан чын тамашачыларым, алар безне кайчан да ташламадылар да, ташламыйлар да. Нинди халәттә булуына карамастан Рахматуллина алар минем концертка килделәр. Хоть концерт, хоть банкет, барыбер алар минем янда булдылар. Мин аларга мең миллион тапкыр рәхмәт әйтәм. Потом видео на перерыв, потом баян, потом ты, ладно? Не забудь. Һәрвакыттагыча мәшкилә сәхнә арты программаны тагы да карыйлар, нәрсәләр төзәтәләр, үзгәртәләр. Динара, сезнең каршыгызда дуслар, Ринат Рахматуллин хәлләр җифете. Хәерле кичләр, көннәр, Уфалар. Ничек хәлләр, Динара? Переживаю бик нык, переживаю. Син инде аеруча дулкынланасың, миңа калса бүген сюрприз күрсәтәсең булганга Уфа тамашачысына шулай бит? Ну, аңа да түгел, мин барыбер үзем теге выступать итәсем булмаса да, барып переживаю бик нык теге Ринаттан, наверное, күбрәк дулкынланамдыр. Чөнки менә шушы бәләкәч кенә кызның, дип әйтим әле, җилкәсендә бик зур җаваплылык эш. Син концерт директоры. Чынлап та синең должностьларың хәзер нинди ул үткән елга караганда нәрсә өстәлде, нәрсә алып ыргытылды? Ну, Ринат бүтән әйбере минем өстә бит. Аннан соң репетициялар вакытында бүтән программаны төзергә, видеоларны яңадан программаларны төзергә бүтән әйбер минем өстә. Вот һәм мин Ринатны әзерләп калдырам да китәм тегендә артка, залга чыгып китәм. Звук белән экран уртасында утырам. Ни әйтер өчен? 3 секунд. Шалтырата, администратор шалтырата. Эльвир Зарипов, тамаша продюсер үзәгенең администратор егете. Шулай әзерлек эшләрен бик кызу алып бара. Ничек хәлләр, Эльвир? Аллаһка шөкер. Бүген көндә уже 13 көн монда. Концертлар шире, рәхмәт сезгә. 12 көн Исия Бадретдинова һәм менә бүген Ринат Рахматуллин, шулай бит. Бик зур рәхмәт сезгә, тамашачылар.
Келегіз концертларға көп, майға хәтлім. Продюсер үзәкләре безнең иң сыйфатлы концертларны сезнең игътибарга тәкъдим итеп кенә тора. Уфада гына түгел, районнарда да шулай бит Эльвир. Районнарда бөтен Рәсәй буйлап. Мәскәүдән башлап, бөтен төбәкләрдә йөрибез. Тамашачыларның акчалары гына булып торсын, теләкләре булып торсын, мөмкинлекләре булып торсын концертларга йөрергә. Рәхмәт сиңа, Эльвир. Ребят, ведущая Роза Хайруллина. Рәхмәт инде, рәхмәт, Эльвир. Очень приятно. Ренат абый, менә беренче костюмыгыз концертның беренче башлангыч номерларында кигән костюмыгыз моряк костюмы бит инде. Аңлатып китегез әле, ни өчен бу костюм? Бу костюм мен бит инде беренче сәхнәгә чыгу, беренче 5 яшендә садикта йөргәндә мин матрос яблочко дигән биюне биеп башладым. Мен менә шул вакытлардан бирле мин инде сәхнәдә, мине авылда шул 5 яшьлек Ренатны карарга бөтен авыл клубы җыйладыр. Менә шул биюне биегән инде мин бала. Инде менә шул вакытка да уже күпме еллар үткән. Юбилей инде 50 ел үтеп киткән мин шунага да шул 5 яшьлек Ренатка да. Хөрмәтле дуслар, изге сәгатьтә хәерле ниятә популяр автор башкаручы Ренат Рахматуллинның Уфадагы концерты башланып китте. Әйе, бүген тамашачыларны көтелмәгән сюрпризлар, аның мега хитлары һәм инде матур яңа премьера җырлары да көтә. Сезнең дә хөрмәтле дусларым, ял сәгатьләрегез хәерле, нурлы, матур булсын. Сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары күпләрегезнең әле кызыксыну сораулары да күңелләрендә туып тора. Нишләп Ренат Рахматуллин бүген күзлеге бар дип. Ренат абый, сөйләп китәбезме? Теге уйлардан кайберләр, о, Рахматуллин, имиджны үзгәрткән икән, күзлек кия башлаган. Юк, мин операция саттым. Веткиларга инде теге күз кабакларына блефропластика дип атала инде ул. Шуңа күрә дә ул теге возрасттагы мужикларга кирәк, анда грижлар җыела икән. Сездә түгел, миндә дә бар инде Ренат абый. Грижларны алдырырга кирәк. Мин бит сәхнә кешесе, яшь хатыным бар. Шуңа күрә дә инде все-таки формада булырга кирәк. Шуңа күрә операция саттым. Но пока күзне салмаска охшатлар. Или әле синяклар бетте инде, отеклар бар әле, отеклар булгач инде теге күзлек белән миңа удобныйрак. Әле бу окончательный результат түгел, окончательный результат может бүген концертта күрсәтермен дә. Менә бит Уфаны көтелмәгән сюрпризлар көтә икән. Инде салып күрсәтермен менә. Халык ничек оценит итер. Ренат Рахматуллинның юбилей концерты Сират күпере дип аталган программасы Уфа шәһәрендә, аның инде әйтергә кирәк, үзенең язмышының төрле матур һәм шулай ук сынаулы мизгелләрен сөйләүдән тора. Ул инде яшермичә һәрвакыттагыча тамашачыларга күңелләре кичергән һәрбер үзенең исендә калган хатирәләре белән ачыктан-ачык бүлешә. Миңа калса, булай дип концертны алып бару ул инде артист ва тамашачы арасындагы элемтәне тагы да ныгыта, тагы да җылыта. Рәхмәт, Ренат абый. Һәр вакыттагыча ачык, ихлас һәм дөресен сөйләргә яратканың өчен. Сәмс Уфадан. Ренатның концертын ничә тапкыр киләсез? Беренчеләй. Ошыймысың? Мөгышады, я. Икенче елга киләсезме? Не карарбыз инде. Дөньяга карап. Ярат дөнья тыныч мин булсын да әйбит. Ренатның иҗатына булган фикерегез? Он такой, знаете, он очень близкий к народу, такой кешелекле, а у него такая судьба, скажем, ну, где-то трагическая, где-то драматическая, поэтому Мөгышады очень близкий и прям волну поймали, очень здорово. Спасибо.
Ренат абый, сезнең белән шундый ихлас, рәхәт тапшыру, интервью эшләгән идек төгәл 1 ел элек. Шуңа күрә мин Сер ТВ тамашачылары өчен әйтәсем килә, әгәр дә сезнең Ренат абый белән Динараның кавышкан мизгелләрен, Ренат абыйның колониядә утырган чактагы бүтән хисләрен мизгелләрен ишетәсез кисә, сез шул тапшыруны эзләп табыгыз, карагыз дип инде. Чөнки әлегесе бирәсез сораулар, алар дәвамы. Ул үткән елның тапшыруының менә 1 ел үтте, Ренат абый. 1 ел үтте. Сезнең күңелдә нинди хисләр тагын уянды 1 ел ичендә? Нинди үзгәрешләр булды? Гомумән бармы андый үзгәрешләр? Үзгәрешем инде минем үземнең әйтәм бит инде тагын бер кат кабатлана үзем мин бетереп үзгәрдем, как личность, как тормышымда да, шәхси тормышымда, иҗатымда да үзгәрдем мин. Теге элек югалткан дусларым, элек шундый якын дусларым, минем аркада киткән дусларым кире кайта башладылар. Кире миңа тартыла башладылар. Аңладылар, что Ренат Рахматуллин үзгәргән, Ренат Рахматуллин башкача дөньяга карый. Тәртипле. Тәртипкә утырган, үзләре шалтыратып, мин түгел, үзләре шалтыратып, очрашып, шул үткән гомерләрен сөйләшеп, мин әйтәсем килә, теге элеккеге 2010 елда булган Ренат Рахматуллинга кайтасы килә. Менә шуңа әкертен генә барам мин. Менә сезнең әйтүегездән аңлашыла ки, Ренат абый, сезнең авыр сынаулы мизгелләрдә күп кенә дусларыгыз юкка чыкты. Һәм алар сез матур итеп үсә башлагач, үзгәрә башлагач, киреләнеп кайттылар. Сез аларны ничек кабул итәсез? Алар бит минем аркада югалган дуслар. Сез аларны читкә Минем косяк булу аркасында алар миннән читләшкән дуслар инде хәзер минем үзгәргәнне күреп яңадан үзләре кайта. Мин аларны теге шул периодта үзем үкендем инде мин. Зачем мин шул дусларымны югалттым? Шундый конкретный якын кешеләрем мине поддержать итеп торган, кайгыда да, хәсрәттә дә. Мин аларны каядыр подвел, каядыр не приехал, каядыр не выступил. Шуңа күрә дә мин аларны обратно җыям үземдән. Это приятно просто. Ничәмә еллардан соң менә шул дуслар яңадан кире кайталар. И теге сакланып карыйлар, Ренат, син нинди инде без югалган вакытта, хәзер син нинди дип менә шуңа миңа приятно. Агыйдыл шәһәреннән килдем. Специально концертка Агыйдыл шәһәреннән кызым билет алды да, менә бүген килдем концертка. Без постоянно аны тыңлайбыз, яратабыз. Баксага барсак дәү не куеп, колонка куеп, баксага куеп ярлатабыз. Матур җырлай. Нәйләре алдагы юллары әйбәт булсын, тормыш юллары. Рәхмәт. Ошай нагыттырып. Ренат Рахматуллин Бакалы районы Яңа Урсай авылына бик матур концерты белән килгән иде. Миңа шунда күңелгә бик ошап калды. Уфада концерт буласын белеп, Яшьләр сараена концерт кыларга килдем. Ул концерт шул хәтле эчтәлекле күңелгә үтеп керде. И тагы бик шатмын. Менә үземнең кумирны Роза Хайруллин уны күреп, аның белән күрешүем өчен бик шатмын. Рәхмәт сезгә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре яусын сезгә булганыгыз өчен. Зур уңышлар, ширләмичә алдагы көннәрдә дә, алдагы елларда да безнең шундый матур тәмнегез белән, тапшыруларыгыз белән безне сөендергә язсын. Ренат абый, белүебезчә бит инде сез көйләр генә түгел, сүзләрен дә үзегез иҗат итәсез. Бигрәк тә колониядә утырганда бу көчләр сезгә килгән әйбәт сүзләрдә иҗат итү.
Менә әле башка артистлар белән җырлар бүлешәсезме җырларыгыз белән? Ну, минем теге вакытта бүлешәдер инде. Ну, хәзер үземә күбрәк җырлар кирәк инде. Хәтим болы без дуэтларда хатын белән тормыш иптәшем белән җырлыйбыз. Бик сырыйлар миннән җырлар. Сырыйлар күп җырчылар сырыйлар. Ренат абый, Ренат Рахматуллин язып бирә үзгә тегесенсә. Ну, үземә кирәк җырлар. Сез кире кагасыз, мин бирмим дип Мин әйтәсезме? бирмим димим. Возможно булса, әгәр дә сиңа туры килә торган җырны яза алсам, мин аны сиңа бирәм дим. Ну, артистына карап инде. Шуңа күрә дә Аның бит әлбәясе дә бар, Ренат абый, әйме? бар инде. Ничә сум тора сезнең уртача җырыгызның? Кичкенә генә секрет инде, ну. 50 меңнән башлана инде ул. Ул 200 меңгә булырга мөш. Смотря инде җыр, инде аранжировка, ничек менә шул. Ренат абый, менә артист үтенеп сорый ди сездән, әйме? Шул ук көнне сезгә түләргә мөмкинлеге юк ди. Менә бүлеп түләү, я булмаса соңрак түләрмен дисә, сез бирәсезме? Бар, мин уступкага барам һәр вакытта да, һәр вакытта. Потому что үзем белә дә шундый ситуациялар булырга мөмкин. Аранжировка монда или янда съемка нәрсәләр ясатасың. Яныңда данный момент акча юк. Давай икегә бөлеп бирим әле мин андый. Пожалуйста, согласие килер, мин үземдә согласиягә бер сүзсез киләм. Ренат абый, былтыр тапшыру эшләгәндә сез әйткәнегез, хәмер суыннан аерылам, ташлыйм дип, бүтән бердә капмыйм дип тә әйткән идегез. Ничек? Менә чынлап та сез бернинди бәйрәмдә дә, бер күләмдә дә капмыйсызмы? Менә честно әйтәм, вообще капканымда юк, якын килгәнемдә юк. Теләгегез дә юк? Әллә ул миңа бар, әллә юк. Мин бит инде концерттан һәр вакытта банкетларда, ниләрдә утырабыз бит инде шулай. Дуслар килә, тегесе монсы. Вообще мин уйламыйм да. Но менә бер начар гадәтем бар, сигаретны ташлый алмыйм. Менә тамашачылардан сорыйсы килә, бар микән шундый сол сигаретны ташлата дип торган шундый менә момент. Бер ай тартмыйча тардым мин. Тагын нервын читтендә тарта башлады. Тагын нинди начар гадәтләрегез бар, Ренат абый? Начар гадәт сүгенәм инде. Онсы иратларга хастыр инде ул. Ну, сәхнәдә сүгенмим инде, просто теге репетиция вакытында срываться ителә инде ул. Командага отрываться ителәсең инде. Шул сүгенүдә тәмәк тарту башка начар гадәтем юк инде. Ракын ташладым инде, всё бетте ул. Бетте, Аллага шөкер. Күпләргә үрнәк булсын, бәлки теләүчеләр бардыр ташларга, әйме? Сезнең шушы үзегездә үзегез көч табып, яңа адымнар белән, яңа сулыш белән бу хәмер суларыннан бөтенләй ваз кичеп тормыш көтә башлагыз, күпләргә үрнәк булсын. Менә мин сиңа бер сүз әйтим, теге без балалар яшьрәк вакытта олырак яшьтәге кешеләр әйтәләр, эх, гомерем теге шул теге аракы буенча, тәмәке сигарет буенча, начар гадәтләр буенча әйтәләр, эй, ник мин бу гадәтләремне 20 ел тому назад ташламадым, ник мин менә шул вакытта башым эшләмәде дип. Ул вакытта без теге ничектер мин ул әйберне теге җиңелчә генә карыйдыр, ничек инде шулай булды. Хәзер менә шул моментка үзем килеп җиттем. Үзем шул сүзләрне әйтәм. Ник теге вакыттара шул начар гадәтләрне бәрелмәгән, ташланмаган дип менә. Әгәр дә шул вакытта ук ташлагач, может, тормышта башка булган булыр. Колонияларда булмасы, аварияларда булмасы, дуслар да китмәсе. Но шуңа карамастан теге әйтәсем килә. Популярный җырларым минем, ама бер секрет түгел, похмельдән язылган. Бит инде ничек бар шулай сөйли бит инде ул дуслар, нишләтәсең инде? Похмельдән язылган җырлар алар күбесе популярный җырлар, беләсезме? Потому что теге әмер белән эйфориядә ятасың. Айнагач шалт килә дә чыга. Ойнаган мизгелләрдә похмельдән булгач. Айнып килә торган мизгелләрдә менә шушы туа. Ул бит инде менә колониядә да җыен талантлы кешеләр утыра. Анда профессор да бар, анда доцент да бар, анда композитор да бар, анда җырчы. Кемнәр генә юк бит анда. Булай әйтәм инде просто. Теге талантлы кешеләр инде алар. Мондай да була. Сәер дә булалар бит инде. Аның начар гадәтләре дә аларның күп булырга мөмкин. Дә була инде. Теге ул бөтен кеше эшә инде. Без потому что сәхнәдә кеше күз алдында, шуңа күрә безне күрәләр. Просто кеше булса инде ул шунда шунда күрмиләр дә, белмиләр дә. Безнең бер рюмка гына лишний эчеп җибәрдек, уже бөтен Россия белә. Всё, Рахматуллин эшкә. Менә шул гадәт бар, популярность белән, популярность бер матур ягы бар. Бер киресенчә бар аны, шул. Бик аңлыйм Ренат абый, бик дөрес аңлыйм.
Ринат Рахматуллинның бүгенге концерты үзенең язмышына багышланган булгач, әлбәттә инде монда әти, әниләргә дә аерым мөһим рольләр бүленеп, сүзләр сөйләнелеп, бик матур хатирәләр искә алынып, җырлар җырланыла. Ринат Рахматуллин башкаруында әлбәттә. Искиткеч матур, эчтәлекле, матур, мәгънәле концерт. Ник ташлап китә икән әтиләр, ник сабырны ятим итәләр. Менә Ринат белә без күп еллар бергә башлап җибәргәне, беренче мәртәбә мин аны Мәскәүдә күргәч, беренче концертларын Башкириядә, Уфада мин килгән инде. Илдар Давлетов. Аның җырларында моң бар. Русча әйткәнчә душа ис. Менә шуның өчен Ринатны яратабыз. 20 елдан артык дусбыз, нык дусбыз. Бу концертка да үзе чакырды. Алла бирсә, уңышлар анарга бик зур сәламәтлек, әйбәт кенә, матур гына яңа гаиләсе белән яшәсен, безне дә онытмасын. Мне очень все понравилось, прекрасные исполнители, прекрасные песни, очень классно. Миңа да бик ошады. Бу артистны яратам. Килгән сайын калдырмам концертларын. Миңа аның истәлекләре турында менә сөйләүләре бик ошады. Әниләр турында йырлары минем дә ниләр инде юк менә. Бик рәхмәт. Ринат абый үткән тапшыруда шулай ук сорау биргән идем. Менә Динара сезнең яшь хәләл җефетегезне, сезнең гаиләгез, кызларыгыз бирәк тә җылы кабул иттеләрме дигәч, әйе дип әйткән идегез. Шулай менә мин просто әйтәсем килә, теге бит инде барыр, хәзер бит минем үземнең семья, үземнең тормыш иптәшем дигән кебек инде. Ну, балалар бит инде ике кыз да минеке. Мин инде уйлаган идем инде никахка барып, теге мәчеттә генә теге кытлармын, итермен, все-таки бит инде теге анда бит инде бывший хатын да бар. Теге барыбер хатын кызның неен белеп булмый бит. Пелеп тә куярга мөмкин. Теге шунысы юк, Динара миңа әйтте. Яным от идо, башыннан ахырына хәтле кызларыңа, кичкенә кызыңа Регинаны туйыңны үткәрәсең, эшлисең, бөтен әйберне әти йөзеннән, әти күзлегеннән нәрсә положен, бөтен әйберне эшлә диде. Мин аның акыллы шундый мудрый советларына до сих пор күңелем хушым китә беләсең. Мин дә шулай аралашкан сайын Динарга сокланам без. Субханалла, күстимәсен. Так можно. Берәр хатын булса, әйтер, ничего там делать? Җирмә, синең башка семья барма, сиңа кирәк что ли алар? Шулай дип әйтер, ну бу до такой степени мудрый, аны яратасына килеп тора, беләсең. Реально әйтәм, просто анага каждый сүзе әйткән эшләре өчен, действиялары өчен тагын да ныграк яратасың, беләсең. Как так можно? Мин менә нәкъ әйтәсем килгән иде, соравымны да бәлки безнең күп кенә тамашачылар социаль челтәрдә сезне күзәтмәгәннәр, белмиләрдер дә. Күптән түгел Ринат абыйның бер кызының никахы булды. Динара анда бармады. Ник аны чакырмадылар икән дигән соравны биргәнгә сез инде тулаем җавап бирдегез. Ул үзе бу карарны кабул итте, бармаска, шулай бит? Бармый инде, ничек бар инде. Динараның бывший, например, бывший мин барып утырмыйм бит инде. Динара да минем бывший хатын җаны барып утырмый инде. Кызлар белән аралашабыз, старший кыз белән дә, яхшы элемтә дә, кичкенә кыз белән дә, менә кичкенә кызны Аллага шөкер, теге ничектеләр әле? Кияүгә бирде. Кияүле, ну, молодцы, үзләре сайлаганнар, үзләренең тормышы, молодцы. Гомумән менә дусларыгыз, туганнарыгыз арасында сезнең Динара белән бердәмлеккә көнләшүчеләр, аңламаучылар әле бармы, Ринат абый? Ну, башта барые. Башта теге аңламыйлар, как так можно инде, шулай. Но дөресен әйткәндә, мин бит инде семьяны ташлап китмәдем. Булгандыр төрле хәлләр, миндә дә теге хатын белән ир арасында тавыш та була, тегесе дә була, монсы да була дип әйтәсем килә. Но мин барыбер семья өчен, семья дип
һәр вакытта яшәдем, балалар дип яшәдем, балалар дип эшләдем дип әйтәсем килә. Ну, фактически мин бит инде мин үзем чыгып китәм, миннән чыгып киттеләр просто. Мине калдырып чыгып киттеләр, мин калдым бер үзем, бер нәрсәсез дип әйтәсем килә. Инде мискенләнеп тә түгел, просто. Теге мин без ничего остался в поле, кырда утырып калдым мин просто. Ну, шу вакытта менә Аллаһ Тәгалә әйткәндер инде, бу Ринат инде күп күргәндер инде, ишевен иште инде, җиревен җирдә инде. Аварияларга эләкте. Аварияларын бирдек инде. Бераз бер нормаль гына тормышта яшәп калсын инде, үлгәнче дип әйткәндер инде. Менә шу вакытта миңа шушы яшь хатынны китереп бастырды. Теге әйтәләр бит инде Аллаһ Тәгаләнең яраткан бәндәләре бар диләр. Шулай бит. Башта ул анага кыенлык бирә, шу кыенлыктан алып та чыга. Һәм шушы урында мин өстәп әйтәсем килә, менә экранның теге ягында утырган кайбер критикларга уйлар бит инде Динараны сезнең акчага, сезнең статуска, сезнең теге популярлыгыгызга кызыкты дип. Монда нәтиҗә ясасаң, анализласаң, чынлап та сез бит бөтенләй юклыкка төшкәндә, бер нәрсәсез булганда ул килеп чыгып, сезне күтәреп алып, һаман күтәреп йөри үзенең көче белән. Роза 23 яшьлек кыз бала, мин колонияга китәргә торам, 50 яшьлек мужик. Ул мине затып кала, беләсеңме? Понимаете? Һәм бит әле күпме ул сезгә куәтләү көчләре биреп тора, шалтыратулар аркылы, үзенең барып йөрүләре аркылы. Аны просто теге уйлар инде теге вот хайповать итәләр. Мин беркайчан да хайповать та иткәнем юк. Просто минем бөтенләй бер по факту бара. Динара Рахматуллина дип сәхнәдән дә әйтте, Ринат абый дип әйтәбез, әйме? Димәк, сезнең инде кәгазьдә хәзер язылышу бар, сез никахлаштыгыз, сез ЗАГСка бардыгыз. Никах булды, вот официально бу передача кача чыга? Бу чыгачак инде март айларында бәлки. Как аңарчы язылышкан була алырсың. Димәк, сезнең планда бар әле ЗАГСка барып язылыш. Все бирдек заявление. Ага. Матур вакыйгалы хәлләр көтелә икән әле Динара белән Ринат абыйның тормышында. Динара менә әйтеп китәбез, сезнең яшь арасы әз түгел бит инде, 30 яшь тирәс. 29 яшь сезнең арагызда, әйме? Хәзер бит инде бергә булуыгызга ничә ел булды? Так, 23, 24, 25, 26. Быел 3 ел була инде. Әйе. Алай үкенеп куйган мизгелләрең булмыймы, Динара? Вот, нә, ышанасызмы, юкмы, юк. Әйе, Аллаһ шөкер. Теге ничек дип әйтсәм, ул үзе әйбәт кеше бит. Начар кеше булса тур булмас я. Үзе әйбәт булгач, юк, андай уйлаган юк. Андай уйлар уйлаган юк. Динара, менә синең улың барлыгын әле күпләр белмәя калса белмидер. Менә син ничә яшьлек улың бар? Быел алар бирсә уже 5 тула, җәйкенә. Һәм ул әле кем белән яши? Ул менчик без менә гастрольгә чыгып киттек. Мен аны әнидә калдырам инде. И әтисенә бара инде. Получается, на выходные. А когда без үзебезнең менә январь буе без үзебез эшләмәдек иде, то бит инде операциядән соң я без аны үзебезгә Казанга алып килдек. Я без уже Сабатта бергә тордык инде. Ул теге эш вакытында әнидә инде басамын. Ансыны. Ул бит мин белән йөри алмай. Вакытында югара тиеш, садигына барырга тиеш, ашарга тиеш. Монда үзебездә әнә ябыгып беттем. Әйбер. Булай да нишкә Динара тагыдан нишкәргән дип карап торам мин. Әйе. Динара, менә синең улың белән Ринатның мөнәсәбәте ничек? Әйбәт, Аллаһ шөкер. Вообще балалар Ринатны шундый яраталар. Вот любой баланы ал, балалар аны ярата. Taşla gitmesin, kaldırma beni, yalnızım. Хөрмәтле дуслар, Ринат Рахматуллинның тамашачылары арасында белүемчә инде аның якын дусты, хезмәттәше, үзебезнең яраткан алып баручыбыз Илсур Султанов та күренде, таныштык, күрештек, очраштык. Сәлам, Илсур. Сәлам, Роза. Син Ринат абый белән беренче генә ел таныш түгел, беренче ел гына эшләмисең, син аның белән күптәннән хезмәттәшлек итәсең, әйме? Менә кеше буларак син аны шулай ук төрле мизгелләрен күргән кеше. Әлбәттә, оның менән күп еллар бергә эшләргә туры килде, концертлар оештырырга, төрле чаралар, дискотекалар. Әлбәттә, әйтер идем, Ринат абый менә ул шундый кеше, шундый ябай, һәр вакыт любой дигә проектка килә ул, поддержать та, һәр вакыт атлыгып тора, ашкынып тора. Шуңа күрә аңа зур рәхмәт итәм. Аны инде мин бик хөрмәт итәм. Ул да мине хөрмәттә дип әйтә алам, чөнки инде бик хөрмәт йөзеннән хөрмәтле кунаклар янына үзенең юбилейына чакырды. Җәйкене инде аның юбилейында булырга туры килде. Матур итеп бергәләп аның юбилейын гөрләтеп үткәрдек.
Бит нинди матур дуслык мөнәсәбәтләре киләчәктә дә шундый матур дуслык тантана итсен сезнең арагызда. Амин, шулай булсын. Рәхмәт зур итеп. İştelikli матур, моңлы җырларга бер рәттән әлбәттә Интернет Рахматуллина үзенең хит җырларын да тамашачыларга бүләк итә. Хит җырларын әйтергә кирәк, тамашачылар аеруча бер җылылык белән кабул итеп алкышлап утыралар. Рәхмәт Игнат абый, чынлап та, нинди генә сынауларың булса да башыңны имичә син иҗат итәсең, син тамашачыга кирәксең. Әле озак еллар дәврендә шулай үзеңне кирәкле, кадерле артист булып тоерга сиңа Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Юбилеең белән! Hürmetli tamaşaçılar, әлегесе мизгилләрдә Ринат Рахматуллина концертында эксклюзив мизгилләрнең берсе. Алар аның хәләл җифете Динара белән беренче тапкыр Уфа сәхнәсендә матур итеп дуэт җыр башкаралар. Миңа калса тамашачыларның елмаеп караулары һәм алкышларына караганда бик матур, җылы кабул ителә аларның бу чыгышлары. Афәрин сезгә. Менә шул инде ул Динара Рахматуллина. Хәзер без дусларым Динараның хәлен белеп китәбез. Ничек икәнен Уфа сәхнәсендә ике җырны рәттән башкару дуэт белән Динара. Хәерле кичләр, без сине беренчедән котлыйбыз, Динара. Уңышлы матур чыгышың белән Уфа сәхнәсендә беренче тапкыр ике җыр башкардың бит әле син бүген. Әйе, беренче тапкыр, ой, борчылдым менә. Олкаларым да чүп китте, ватылды. Динара, мин бөтенләй алкамны өйдә үк тургызып калдырганмын әле. Шуңа күрә барлыгын күрделәр, төшеп китү генә. Яра, ансы гына. Главное, үзең исән сау матур итеп чыгышыңны башкардың. Гомумән дуэтлар җырлау кайсыгызның идеясе иде? Ринатныкымы, синекеме? Ринатныкы, ул потому что колонияда язып чыккан ул җырым, мен белмәдем дәгән. Все яздым, җырлыйсың. Но мин бүген чынлап торып җырларымны дип уйламаган, потому что былай да эшем күп. Анда йөгерергә, и плюс монда киенеп, дуэт чыгарып җырларга. Борчылдым вообще. Даже сәхнәдә тынычлана алмадым әле мин. Борчылдым реально. Әле синең Уфада гына буламы бу чыгышларыгыз? Башка шәһәрләрдә шулай ике җырны башкарасызмы? Белмим, пока әйтә алмыйм. Вакыт буенча була инде. Бәлки, может, районнарда да шулай булыр. Но былай зурса шәһәрләрдә тырышабыз. Девочки со цветами, хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Бу чәчәк гөлләмәсен Ринат Рахматуллинга әзерләгәнсездер инде. Әйе. Кайсы җырыннан соң бирегә дип ниятләп торасыз? Тукта яңгыр. Тукта ямгыр, Яума. Тукта ямгыр, яума әле. Ошундай шәхес бик нык охшай. Илап йырдарын тыңлап әле карап утырам. Ринат абый, ты супер. Siz yaratgan Ринат Рахматуллин. Ой, рахмат. Ринат абый, сезнең тапшыруга әзерләнгәндә, мин инде сезнең белән булган интервьюларны укырга, тыңларга тырышып килдем. Һәм күбесендә сез аларны әйтәсез, мин эш күренәм, мин әбиләргә йөрдем дип. Сез моңа ышанасыз, сез аның көчен тоясыз. Һәм тагы да бер җөмләсе, мин үзем дә эш күрәм әле дидегез сез. Ну, эш күрәм дип инде миндә шундай энергетика бар. Дөрестән дә ул әнкәйдә минем әнкәй эш күрәдер, балаларны эш күрәдер, курыккан балаларга куркашыннар кыядыр әнкәй минем. Минем үземдә дә шундай дар бар. Дар дип әйтәсем килә. Кешенең башы авырта икән, мин башына куям кешенең. Кешене башы җиңгеләя авырту бетә. Мин аны үземдә сыкланадыр инде. Удивляться каладыр инде. Кошаннан шулай сизелә башладыр Ринат. Күптән әнкәй исән вакытлардан бирелем булмана. Мин моны кешенең күзенә карыйм, кешенең күзенә карап укыйм, нинди кеше икән.
Шундук бер күрүдә сез кеше нинди икәнен аңлый аласыз. Ялда мына беренче, икенче, өченче рәтләр күренә бит миңа. Мин аларның нәрсә уйлап утырганнарын, нинди уй белән, ният белән килгәннәр, бөтенесен читаю. Всю читаю. Үзегезгә Читаю мин. Утыртам. сез анда теге үзегезгә алып, менә кешене дәвалыйм дип эшкерергә тырышып, сезгә үзегезгә авыр булмый? Алмыйм инде, менә просто команда кемдер авырып китергә мөмкин, әмма резко гына башы авырта, мин башына куеп бер-ике эштән генә сүз әйтәм дә, все проходит. Динарны шулай итәм. Эшкереп кенә йөртәсез. Стресслардан сыймать иттерәм, напряжениялардан шулай. Ринат сез чынлап та Үзем эшкерелеп торам. сез кемнәргә йөрисез, әбиләргә? Минем бар әбием, Болгарда бар әби, бер әби, Буада безнең Гөлсинә апа бар. Гөлсинә апа миңа шушы теге хәмердән чыккан вакытта 40 тапкыр миңа Ясин укыды. 40 тапкыр укыды миңа. Миңа мең гомрем буе рәхмәтле. Ул миңа шу кадәр укыды ул миңа. Миндә бөтен булган инде бузыклыкларны, кемнәр бузганын бөтенсен әйтеп барды. 40 тапкыр барды миңа. Сезгә бузымнар ясаучы кешеләр булган. Сагыннар 7 кеше. Минем тормыш дәверендә менә яшьлектән алып шушы көнгә кадәр 7 кешенең ул исемнәрен әйтеп бирмәде инде. Ул миңа просто сурәтен әйтте. Анда чәчен шундый кыска буйлы, озын буйлы, тегесе монсы. Мин шулардан абайлап утырдым. Кем булырга может минем тормыш дәверендә. Менә бу элегрәк булган хәлләр. Әле дә шулай эшкеренеп кемнәдер сезгә сихер бузым ясаганнан шулай сораштырып бирисез. Беләм. Сакласын инде, Аллаһ Тәгалә сакласын, эшкерүчеләрегез көчле булсын, Ринат абый. İşte Allah'a şükür miyalарға исәнлек саулыкка телим. Нормально. Һәм сезгә барысы да озын гомер телиләр икән, һәм шулай итеп күрәләр икән дип тә сөенеп тыңлап утырдым әле мин интервьюларда. Кемдер 87 яшь дип күргән, кемдер мәчет манарасыннан азан әйтәчәксең әле Ринат дип тә әйткән. 80 яшендә бу Фатыйма апа Болгарда яши торган намаздагы әби инде ул. Фатыйма апа миңа 80 яшендә әле син Ринат мәчет манарасыннан азан әйтәчәксең диде. Аннан соң Башкортстандагы бер апа инде миңа телефоннан гына сөйләштем, мин күрәзәче диделәр, эшкәрә диделәр. Бер кешене генә сорадым, мин апам үтем рәхмәт инде сезгә. Мин мәтәм артист шулай Ринат беләм, син ишеткәнем бар, сез безнең якларга да килгәнең бар ди. Менә син әле ди бик озак яшисең ди улым ди, мин әйтә. 88 яшына хат яшисең ди мин әйтә. Мәтәм апа рәхмәт, миңа рәхмәт әйтмә, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйт. Аллаһ Тәгалә сиңа гомерне шуңа биргән ди. 88 яшында шундай интервью биреп утырбыз алар. Алла берсе. Бүгенгесе көндә кеше күңеленә артистлар арасында да бу сорауны еш бирәм. Күп кешенең күңеленә бүгенгесе көндә Ринат абый күңел тынычлыгы җитми. Сезнең ничек моның белән? Бүген көндә Ринат Рахматуллин күңеле тынычмы? Минем күңелем тыныч дип әйтә алам, чөнки җанымда минем терәгем бар. Нинди генә кыен минутларым булмаса да, нинди генә мин авыр булса да, кыен булса да, бәхетем, шатлыгым булса да, минем янымда Динара бар. Ул мине мин кызып китә торган гадәтем бар, шулай кызып китеп тармар китеп бәргә могу. Но ул мине до такой степени Тынычландыра белә. Тынычландыра, успокоить итә. Мин вообще миңа шу кадәр алардагы көч, алардагы түземлек, алардагы сабырлык, алардагы акыл Мына биргән икән теге мактарга да ярамый, теге әйтәләрдер, үз хатынын һаман мактап. Ну, мактарга стой, просто стой. Әгәр дә начар дисәм, мин начар димим. Мин аны теге яшереп тәтәрем, хаталды, хатарты, по факту әйтәм дә бирәм. Нәрсә миңа кашырып тора? Сез ничек барышга сөйли торган кеше бит Ринат абый. Сезнең быел юбилей елыгыз булды. Ринат Рахматуллин үзенә нинди теләкләр җиткерер иде киләчәк тормышына? Минем инде теләкләрем күп булды, но самый теләгем ну, нәрсә телим, исәнлек инде, үземә исәнлек. Шушы иҗат сәхнәсендә һәр вакытта да халыкның күңелен шатландырып тора торган җырлар язып, матур сәхнәләрдә генә күрешеп торырга дигән уй инде. Озак, матур еллар. Амин, шулай булсын. Без сезне шул хәтле хөрмәт итәбез, яратабыз, Ринат абый. Гаиләгезнең дә, Динарның да шәхсән үзем дә сокланып, һәрбер аралашудан соң шундый җылы хисләр белән тулыланам, аның шундый ихласлыгына, акыллылыгына, аяк акыллы булуына. Һәм инде чынлап та киләчәктә, әле озак еллар дәврендә илһамланып сезгә үзегезнең җырларыгызны иҗат итеп, тугры тамашачыларыгызның мәхәббәтен тоеп, тагы да яңаларын булдырып, һәрвакыт үзегезне кирәкле, кадерле, яраткан, сөекле кеше итеп яшәргә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Амин, шулай булсын, рәхмәт. Менә тамашачы сине кабул итмәсә, җырчының карьерасы биткән дигән сүз инде, шулай бит. Шуңа күрә тамашачыларыма рәхмәт әйтәм. Авыр вакытта да, шатлык вакытта да минем белән булганнар өчен. Рәхмәт сезгә. Барысы өчен дә озын гомерле булып, бергә яшик, матур яшик.
шәһәрендә Ринат Рахматуллинның танылган җырчыбыз, автор башкаручы, меңләгән тамашачыларның яраткан җырчысы, артисты Ринат Рахматуллинның матур юбилей концерты шундый позитив, ялкынлы дулкыннарда тәмамланды, дусларым. Әйе, бүген эчтәлекле, матур, мәгънәле җырлар белән бер рәттән хатирәләр, ниндидер матур мизгелләргә әйләнеп кайтулар, барысы да бүген бер сәхнәдә булды. Ринат абай, яратабыз сезне, сезнең төркемегезне, сезнең гаиләгезне. Киләчәктә дә Аллаһ Тәгаләгә ярдәме белән һәрвакыт аның яраткан бәндәсе булып, юлларыгыз ачык булып, үзегез теләгән уңышларга ирешергә насыйп булсын. Ә мин Роза Хәйруллина сезнең белән төгәл бер генә атнага сау булашам. Исән-имин булыгыз, хөрмәтле минем яраткан Сер итеп тапшыруның Туган теле телеканалының тамашачылары. Шакыргына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган киселәрне, салам шушы җырларга, салам шушы